Devam итәбез. Экраннар алдына үзенең алтын юбилеен каршы алучы милләттәшебез, Иске Зеленая авылында туып үскән якташыбыз Бикбаева Зөлфия Равил кызын чакырып алабыз. Беренчеләрдән булып, аны яраткан тормыш иптәше Азгат Каюмова котларга булды. Минем яраткан хатыным бала чактан ук бик эшчән, тырыш бала булып үскән. Гомере буе ул үз һөнәренә тугрылыклы булып, балалар бакчасында эшләде. Хәтерлим бүгенгедәй, 30 ел элек, әле бер нидә бу тормышта аңламаган балалар булып үзебез гаилә корганны. Шушы көннән алып, тормышның асыл мәгънәсен икәү бергә кадерлем аңлый башларга өйрәндек. Барысы да булды бу тормышта. Авыр мизгелләре дә, шатлыклары да аның күп иде. Юк, әйтеп булмый, сукмакларыбыз гел тигез булды дип. Тик барыбер, нинди генә алдыбызда сикелтәләр торса да, мин белә идем кадерлем. Барысын да җиңеп чыга алачагымны. Чөнки янәшәмдә ышанычлы хатыным, таянырдай тал тирәгем син бар идең. Бер генә көндә мин сине үз ярым итеп сайлавыма үкенмәдем. Мине бәхетле итеп балаларымны тудың. Аларны үстерешергә дә син миңа көч, дәрт биреп тордың. Яратуыңны сиздереп, гомере буе яшәттең. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Авылда да гаиләбезне хөрмәт иттеләр. Бүген менә синең матур туган көнең. Әйе, бу бәйрәм безгә ел саен картлыкны олыгайта бара. Ләкин аны да мин синең белән каршыларга шат. Я Раббым, гомерләребез тигез булсын. Бер-беребезне хөрмәтләп, соңгы сулышыбызга кадәр үз аягыбызда, аек акылда иманлы булып яшик. Бүген кояш нигә якты икән дисәм, бүген синең туган көнең икән. Тормышыма якты нурлар бөркеп, яшәгенә, яшә син иркәм. Көннәр бүген нигә аяз дисәм, җавап бирерләрме болытлар? Минем күзләр сиңа карый һаман, күңелләрем сиңа борылган. Күңелләрем нигә шат икән дисәм, синнән күчкән җылылыктан ул. Бәхет ул җыела бертекләп, кадерләүдән, яратудан, олылыктан ул. Шулардан җыела бәрәкәт, бертекләп җыела һәммәсе. Сәламәтлек, бәхет, шатлыклар, изгелекләр генә алга идәсен. Кадерле Зөлфия Равиловна, тормыш иптәшегез сайлаган җыр сезгә ышар дип өметләнәбез. Бәхетле булыгыз. Утка керен, агып китем суларга. Бер кошак чәчкәләр тотып, чыгам килер юлларга. Розалардан ак гөлләмә, сөю һәрбер тажында. Сиңа дигән назлы хисләр, чәчәк аткан җанымда. Розалардан ак гөлләмә, сөю һәрбер тажында. Сиңа дигән назлы хисләр, чәчәк аткан җанымда. Назлы гөлләмәләр сиңа олы хөрмәтем. Тормышымны гөлләр иткән, син минем мәхәббәтем. Розалардан ак гөлләмә, сөю һәрбер тажында. Сиңа дигән назлы хисләр, чәчәк аткан җанымда. Розалардан ак гөлләмә, сөю һәрбер тажында. Сиңа дигән назлы хисләр, чәчәк аткан җанымда. Барысını da күзіме бір қарасан,
Бар нәрсәдән артык күреп, мин бит сине яратам. Розалардан ак гөлләмә, сөю һәрбер тажында. Сиңа дигән назлы хисләр чәчәк аткан җанымда. Розалардан ак гөлләмә, сөю һәрбер тажында. Сиңа дигән назлы хисләр чәчәк аткан җанымда. Сиңа дигән назлы хисләр чәчәк аткан җанымда. Чәчәк аткан җанымда. Зөлфия Равил кызы Бигбаеваны ынтылмаслык гомер бәйрәме, алтын юбилее белән өлкән кызы Гөлия, кияве Дима, кече кызы Юлия, кияве Наил котлыйлар. Киң күңелле, олы жанлы, татлы сүзле әниебез. Күп кайгы хәсрәт күргән. 30 ел бергә әтиебез белән яшәп, дөньяның эшесен, тешесен, кайгы хәсрәтен татып бергә булдылар алар. Һәм балаларына да әти-әни назын мулдан татыттылар. Әниебезне олысы да кечесе дә гомер буе хөрмәт итте. Барысына да хәленнән килгәнчә ярдәм кулын сузды, татлы киңәшен бирде. Тирә күршеләр дә үзен нык яраталар. Аның бер ши табыны мул, кайнар пәрәмәчәләре табында. Үзебез язабыз, үзебез ул пәрәмәчәләрнең исен еракта да сизәбез шикелле. Бөтен яхшы сүзләр, теләкләр әникаебыз сиңа. Рәнҗемә, кичер үзебезне. Бу дөньяда без бәхетле син булганга әникаем. Килеп керсәк, ачы көебез, шалтыратсак татлы сүзен, кирәк киңәшен, барысы өчен дә сиңа мең рәхмәт әни. Озак яшә, кайгы хәсрәт күрмә, сәламәт бул, дугаларыңнан безне ташлама. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа, без синнән бары үрнәк алып яшибез. Хәлләрең диеп, әни сорый, бер көн калмый хәлемне белмичә, шатлыгымны тоеп яши ул, кайгым булса, калмый сизмичә. Әнием, бәгырем, нинди олы зат син, нинди рәхәт әни диюе. Әнием диеп сорау биргән чакта, шул сорауга җавап бирүе. Әни өчен бала, бала инде. Көн, төн уйлы йөрәк парәсен. Ниләр булды? Кая югалды ди, бирми торсаң бер көн хәбәрең. Исән генә булыгыз сез диеп, елап-елап укый дугасын. Әниемнән изге дуга алам, чөнки беләм, кабул буласын. Мин дә кылам әниемә дуга. Рәнҗемә дим авыр чакларда. Рәхмәт сиңа, шиксез рәхмәтем, әле син бар мине якларга. Куанычым, шатлык, таянычым, сердәшем син, якын дус сыман. Яшә әни, яшә җир йөзендә якын кешем булып кал һаман. Рәхмәт әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең. Йөрәк җылын кушып барыбызга, яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Туган көнең котлы булсын әни, юбилеең узсын күңелле. Балаларың бүген сине котлый. Шушы инде бәхет түгелме? Безнең өчен күпме тырыштың син, уйладың син гомер юлында. Онытмабыз әни, төпле сүзең, зирәк фикерең, рәхмәт сиңа барсы өчен дә. Сәламәтлек, шатлык, бәхет белән терәк булып безнең иңнәргә, пар канатлар булып әти белән талмый атла гомер үренә. Кадерле Зөлфия Равиловна, балаларыгыз ихластан бүген кәефегезнең күтәренке булуын телиләр һәм юбилеегыз белән котлап бүләккә җыр юллыйлар. Чәчәкләре матур булса да, бармы шаккатырлыгы. Әниемнең күзләрендә дөньяның матурлыгы. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Әнием,
жырлыйлар яраткан кызларың. Диңгезне шиксез киң билер, белем алай түгелен. Барлык диңгез